Хәерле көн, хөрмәтле Дөнья студиясенә әзерләгән тапшыруларны караучы милләттәшләребез. Бүген без Конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтендөнья татар яшьләре форумын каршылап дигән сәхифәдә Бөтендөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбриз Яруллин белән сөйләшәбез. Хәерле көн, Тәбриз. Хәерле көн. Менә Алла бирса тиздән 7-нче Бөтендөнья татар яшьләре форумы килеп җитәчәк. Аңа күп калмады хәзер, бер айдан артык вакыт калып бара. Менә шушы 2 елга бер була торган форумга әзерлек эшләре ничек бара? Әзерлек эшләре инде безнең ел башында, хәтта әйтергә кирәк, былтыр башланган иде. Чөнки ул безнең менә шушындый 2 елга бер уза, ел сайын түгел. Шуңа күрә без аңа бик җентекләп әзерләнәбез. Ул Татар конгрессының менә күп санлы форумнары арасында әйтергә кирәк, шундый бөтен дөньядан килгән делегатлар, алар бик еш булмый, шулай бит. Менә монда инде безнең 30 ил, 60-ка якын төбәк, менә шундый представительный географиясы киң булган форумнар, алар сирәк була, шуңа күрә без аны алдан башлыйбыз. Инде әйтергә кирәк, ел ахырында без гадәттә үзебезнең советны җыябыз. Шунда инде карар кылдык, ничегрәк итеп оештырабыз, кайсы якка тайпылабыз, нинди форматта була ул һәм башка мәсьәләләр. Менә хәзер чакырулар киткән делегатларның исемлекләре билгеледер инде хәзер шулай бит. Әйе, билгеле дә юк та, бер өлеше Менә билгеле. нинди критерийга карап билгеләнә, сайлана делегатлар? Сайлыйлармы, билгелиләрме? Әйе, әйтергә кирәк, аның теге схемасы әллә ни үзгәрми, ул гадәттә 18-дән олырак булырга тиеш һәм 35 яшькә кадәр. Ләкин инде бу шундый формаль әйбер. Әйе, андый формаль әйбер инде ул, чөнки бар 40 яшьтә дә яшьләр оешмасын алып бара, яисә яшь бизнесменнарны үз янына җыя, шундый кешеләр безнең бихисап. Һәм әйтергә кирәк, безгә мөһим менә бу яшь мәсьәләсе, анда мәсәлән татар оешмасындамы ул, татар оешмасында түгелме, андый формаль әйберләр күбрәк Игътибарга алынмый? Әйе, игътибарга алынмый. Ул әлбәттә мөһим, ләкин иң беренче урында түгел. Иң беренче урында аның менә шушы форумга, яшьләрнең милли хәрәкәтенә үз өлешен кертергә теләге. Без аны ничек билгелибез? Быелгы форум ул, без аны менә 2 ел, 4 ел элек башлаган идек шушындый юнәлештә эшләргә. Форумнар узып тора, анда чыгышлар ясыйлар, резолюциялар кабул итәләр, ләкин без ничектер менә аның КПДсы белән, аның эффективлыгы белән ничектер канәгать түгел идек. Шуңа күрә без аны шулай итеп әкренләп образовательный белем бирү форумы буларак формалаша башладык. Һәм инде менә хәзерге форумда ул тулысынча яшьләргә, татар яшьләре оешмаларына белем бирүгә юнәлтелгән. Аларга ничек проектлар эшләү менеджменты, безне кызыксындырган юнәлешләр, безнең идеологиягә туры килгән юнәлешләр буенча ничек итеп проектлар ясау һәм башкалар. Менә әгәр дә кеше үзенең төбәгендә, үзенең илендә шундый социаль проектларның элементы, аны алып баручысы булырга тели икән, ул һичшиксез безнең форумда, безнең форумның өчен Бу ачык. милли юнәлештә булган проектлар турында сүз барамы? Әлбәттә, бу татар проектлары, фәкать татар проектлары турында гына сүз бара. Тәбриз, менә проектлар димәктән, менә соңгы вакытта бик популярлашып китте сезнең акыл фабрикасы. Әйе. Менә аның максаты нидән гыйбрәт, нинди юнәлешләрдә шул барасыз сез? Акыл фабрикасы ул безнең менә шундый тәртипкә салынган эшнең бер өлеше. Без алып барабыз мәдәни якны, димәк безнең мәдәни чаралар бар. Безнең бар татар теленә караган чаралар һәм бар татар проектларын эшләүчеләргә караган. Һәм белем бирү проекты бар. Чөнки хәзер яшьләр бик тартыла, яңа белем аласылары килә, төрле лекцияларга йөриләр. Без дөнья күләм танылган форматларны өйрәндек. Алардан иң яхшы шул технологияларны алып, без уйлыйбыз инде иң яхшы дип инде безнең карашка. Һәм аларны эшкәртеп, татарчалаштырып, тәкъдим иттек менә шушы акыл фабрикасы проектын. Әйтергә кирәк, безнең менә киләсе форумда да секциялар урынына шушы проектлар мәктәбе булачак. Нәрсәдән гыйбарәт ул? Без сайлыйбыз проблемасы булган тема. Мәсәлән, без сайламыйбыз анда татар кичәләре уздыру.
Ни өчен, мәсәлән, безгә һәрвакыт сорау бирәләр анда. Менә бит дискотекалар күп кеше җыя. Ни өчен менә дискотекалар, мәсәлән, уздырмыйсыз? Без әйтәбез, безнең алда проблема тормый, күңел ачу проблемасы тормый. Безнең бар проблема тел бетү, рухи як, гаилә проблемалары, мәгариф системасы, тарих, үзаң. Ләкин күңел ачу проблемасы тормый. Димәк, бу игътибарга лаек булган тема итеп санамыйбыз. Без алабыз беренче темасы безнең булган иде тарих һәм туризм. Икенчесе булган иде бала үсеше һәм тәрбия. Өченчесен инде шушы акыл фабрикасында катнашкан Әстерхан вәкилләре, татар яшьләре безнең үзеннәренә чакырдылар. Һәм без шушы Южный федеральный округ дип атала инде ул. Шушы округтагы булган Дагыстан, Волгоград, Әстерхан үзе, Сарытау һәм башка төбәкләрдән яшьләр җыелып, без аларга этно-мәдәни проектлар менеджменты темасына ясаган идек. Соңгысы менә шулай ук без лекторий рәвешендә уздырдык Дәүләтчелек музеенда. Һәм мин уйлыйм, бу проект, бу формат бик уңышлы булды. Ул гадәттә 2 көн уза безнең. Лекториясе инде берничә сәгать. Беренчедән ул белем исти. Икенчедән ул интернетта татар контентын арттыра. Чөнки без видеоларын, лекториялардан өзекләрне бөтенесен биреп барабыз. Өченче яктан ул акыл фабрикасы менә шушындый проектларны булдыруга бер этәргеч булып тора. Чөнки Гафу бүләм, менә шушы акыл фабрикасы сезнең кайсы телдә бара? Нинди телдә аралашасыз? 2 дәүләт телендә бара ул, татар телендә һәм рус телендә. Чөнки күп кенә кайбер лекторларны, шундый үзенчәлекле, без анда теоретиклар, практикларны чакырабыз. Һәм аның үзенчәлеге дә шунда, без чит төбәк, чит милләтләр, чит илләр практикаларын өйрәнәбез. Һәм коймакны үзегезгә туплыйсыз инде. Әйе, аны өйрәнер өчен бар махсус теге специалистлар, белгечләр, алар татар телен белмәскә мөмкин. Шуңа күрә 2 телдә алып барабыз инде. Һәм менә аның тагын бер шундый фишкасы, үзенчәлеге бар. Аның ахырында стратегик сессиялар уза. Димәк, яшьләр үзләре шушында ук проектлар төзиләр, эш төркемнәре төзергә мөмкиннәр. Менә әйтергә кирәк, күптән түгел генә Әстерханнан Динар Мәҗитова килгән иде. Ул безнең форумның совет әгъзасы. Һәм ул әйтә, акыл фабрикасының нәтиҗәсе шунда. Без менә туризм буенча проект башлап җибәрдек һәм яшьләрне укырга кертү буенча системага салдык. Менә әзерлек мәктәбе оештырырга телибез. Димәк, теориядан практикага күчә баралар акырын. Әйе. Ансы да мөһим бит әле. Бу бик мөһим эш. Чөнки без оешма буларак ниндидер бер төркемнең менә бер хәл иде, әгәр дә форум, мәсәлән, бөтен дөнья татар яшьләре форум әйтсә, без татар яшьләре оешмаларының вәкилләре, менә без хәзер чараларга йөрибез, менә каядыр фикерне белдерәбез һәм шуның белән эш тәмамланырга мөмкин. Ләкин без менә ассимиляция, глобаллашу процессларына каршы торыр өчен безгә төрле проектлар эшләп торырга кирәк. Ул төрле сфералардан булырга мөмкин, ул бер кешедән тора торган проект булырга мөмкин, бер команда эшли торган, төрлесеннән төрлене эшләп барырга кирәк. Без үзебезне иҗтимагый оешма буларак кына түгел, социаль проектлар агентлары буларак хистергә тиеш. Тәбрис, менә шушы 2 ел дәвамында шактый эш эшлисез, барасыз, кайтасыз, очрашасыз, төрле чаралар уздырасыз. Һәм әле бик матур проектыгыз бар. Монсы Казанда уза торган проектлар турында сөйләшәбез инде, Печән базары. Әйе. Ул хәзер фестивальгә үсеп әйрелде. Әйе. Менә шушы татар яшьләре форумы кысасында да аның бер өлеше түгел, тулы фестиваль, тулы программа яшьләргә тәкъдим ителәчәк, катнашачаклар. Менә кыскача эштәлеге нәрсәдән гыйбарәт булачак. Менә мин әйттем бит инде, безнең мәдәниятка караган, телгә караган һәм белем бүлекләр бар, имеш, шундый юнәлешләр бар. Һәм мәдәниятка караган ул әлбәттә безнең Печән базары. Гомумән барлык проектлар турында да әйтәсем килә, безнең шундый соңгы вакытта девиз барлыкка килде. Дөньяда булган актуальлекне татарлаштыру һәм татарлыкны актуальләштерү. Имеш, шундый әзрәк бәлки катлаулырак шундый девиз әле гадиләшмәде ул. Ләкин аның мәгънәсе нәрсәдә? Менә дөньяда нинди алдынгы технологиялар бар, мәдәни технологиялар, иҗтимагый технологиялар. Без аларны татарлаштырырга тырышабыз, татар телле итәргә. Бар икән кием кроссинглар, бар икән арт перформанслар,
дизайн маркет дигән әйбер бик танылган име. Димәк, без аны татарчасын да эшләргә тиеш. Чөнки бу безнең шәһәр мәдәниятын үстерүче бер ысул, инструмент. Һәм печән базары аны бик яхшы күрсәтте. Без аны беренчесен менә яңа команда җыелган иде, форум сайлады, яңа совет. Шуның Казан бүлеге җыелды да, мин әйтәм, әйдәгез менә яңалык кертәбез, ниндидер яңа чара эшлибез. Шунда тәкъдим чыкты, әйдәгез менә Тукайның 100 еллыгы, искә алу елы. Нишли алабыз? 130 ел. Юк, 100 еллыгы искә алу. Искә алу. Әйе, чарасы буларак инде. Шулай уйлаштык та әйттек, әни өчен әле Тукай именно менә Тукай портрет астында ниндидер Тукай яшәгән чорда. залда җыелып кына үткәрәләр. Әни өчен әле Тукай ул бик прогрессив фикерле кеше булган. Ни өчен әле аныңча фикер йөртмибез прогрессив рәвештә. Әйдәгез менә ул бит халык шагыйре булган, шулай бит. Халыкка якынрак булыр өчен, шундый демократик рәвештә үткәрер өчен менә бөтенсенә ачык булсын өчен без аны урамда уздырдык. Һәм ул үсә китте, һәм ул менә татарча эшли торган дизайнерлар, ул төрле милләт вәкилләре булырга мөмкин, төрле регионнардан җыелалар алар. Менә сез әйтегез бит, Казанда үткәрелә дип, әйме? Аның урыны гына Казанда. Дөресен генә әйткәндә, анда дизайнерлар килә. Мәскәүдән дә, Пермьнән дә, Уфадан да киләләр. Менә беренчесендә 15-кә якын дизайнер булган булса, менә яңасын исемлекне төзедек, 60-ка якын дизайнер. Алар йорт җиһазлары да ясыйлар, кием салым, аксессуарлар, китаплар чыгаралар. Төрледән төрлесе, зәркәннәр, әйе, татарча әлбәттә. Һәм инде ни өчен ул фестиваль? Чөнки былтыр без аны шул кадәр ныклап шундый төрле чаралар белән тутырдык. Ул бик матур чара булды. Аннан 6-7 мең кеше узды аннан аша. Махсус Америкадан татарлар җыелып килгәннәр иде, туристлар узды аннан. Менә әйтергә телим, анда Түбәтәй дигән кафе бар бит инде безнең, фастфуд шелтәре. Һәм алар килде, анда 1200 почмак кына сатканнар иде. Һәм анда без цифрларда биргән идек, 20 пар чүәк сатылды. Шулай дип инде. Ул бик эффектив булды, менә ул дизайнерларны үстерү өчен, аларга дәрт бирү өчен, мотивация бирү өчен бик яхшы площадкага әверелде. Ул Ялкын редакциясе ярдәме белән, уку паркы белән баетылды. Анда төрле китап нәшриятләре килә, букинистлар үзләренең иң сирәк очрый торган китапларын алып киләләр, татар плакатларын, афишаларын 100 ел элек булган. Шулай ук анда татар шагыйрьләренең ярышы була, ул слэм дип атала. Граффитистлар татарча граффити ясыйлар. Анда менә бөтенесен сөйләсәң, аны аерым 1-2 тапшыру сөйләрлек, анда 12 мәйданчык. Димәк, менә монсы да нәкъ шундый ук булачак. Алла Без бирсә, шулай дип бүгенге көтелә. әңгәмәне шунда туктатыйк. Иртәгә без синең белән кабат очрашабыз һәм караучыларыбызга яңадан нәрсәләр буласы икәнен җиткерәбез. Хөрмәтле Дөнья студиясын караучы милләттәшләребез, бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Татар яшьләре форумын каршылап дигән сәхифәдә Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбрис Яруллин булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.